Fars Media kompaniyasi taqdim etadi. Bizning tarix, bizning madaniyat. Hozir onlayn. Hayırlı kеш, исәмсез мөхтәрәм казанлылар, мөхтәрәм дуслар, туганнар, кунаклар, әтиләр, әниләр, әбиләр, бәбиләр, исәмсез. Исән сауына килеп җиттегезме? Әйе, диләр. Инде кул чапсагыз тагын бер кат, бәлки минем дулкынлану хисендә юкка чыгардыр. Менә бик рәхмәт, менә прожекторга яктыртып куйганнар, берегезне дә күрмим, балкондагыларга да барысына да ялкынлы кайнар сәлам бу беренчедән. Икенчедән без барыбыз да җыелдык әлеге матур залга, бүгенге матур яз кичләрендә татарча солянка дигән бер концерт программасына. Махсус сезнең өчен һәм инде менә бу концерт өчен әнә язып илдек, күрәсездер язуын, шулаймы? Һәм инде үзем белән иң беренче чиратта таныштырып китәм, соңыннан оныталар мине әйтергә дә, үзем дә онытам. Татар радиосының диджее Булат Байрамов булам, әлеге кичне алып та барам, алып та кайтам кирәк булса. Барыгызны бергәләшеп. Зур рәхмәт алкышларыгыз өчен. Димәк, барыгызга да саулык, сәламәтлек, тынычлык теләп калам илләребезгә һәм инде чакырам беренче артистыбызны көчле алкышлар белән әлбәттә. Каршы алыгыз әлеге сәхнәдә яшь җырчыбыз Альбина Панаева. Bilip kileşin dostum, İxlastan suyuna xəllərim yaxşığa uzi təumin işin dostum. Kim yaşı akıllı, kim yakın dostumdan rəhmət sina rəhmət. Şin dostum, yaxşımı, yamanmı, barında anlısın yarı yəli var sin işin dostum. Qaygılarını birgələşib günə aralaşıb yaşıq xamanda. Darısınmıyım dünyanın nelər keçirsəm də yaxın dostum yanda bulğanda. Kim yaşı akıllı, kim yaxın dostumdan rəhmət sina rəhmət. Şen dostum, yaxşımı, yamanmı, barında anlısın yarı yəli var sin işin dostum. Mini bəxitsiz demim bu dünyanın əli güzəlligin күрә алганда. Şatlanıp yaşım ышанычлы дуслар yanımda. Kim yaşı akıllı, kim yakın dostumdan rəhmət sina rəhmət. Şen dostum, yaxşımı, yamanmı, barında anlısın yarı yəli var sin işin dostum. Kim yaşı akıllı, kim yakın dostumdan rəhmət sina rəhmət. Şen dostum, yaxşımı, yamanmı, barında anlısın yarı yəli var sin işin dostum. Yaxşımı, yamanmı, barında
зур рахмет. Менә шулай дуслар, татарча солянка шундыйрак була инде ул. Әле солянканың башыгына компонентлары бик күп булыр ала бирсә. Менә бүгенге татарча солянка концертының беләсезме бер минус ягы бар. Нинди минус ягы? Беләсезме бер минус ягы, менә кемнәр сериаллар карарга ярата, Жади белән Лукасның бүген нишләшеп беткәннәрен күрмәячәкләр инде. Белми калалар. Ярый ул әбиләргә, әбиләр иртән аның кабатлавында, повторында карарлар, әйме? Менә кемнәр иртәгә эшкә баралар, алар карамыйча кала инде, нишләп бетерделәр икән. Аллага шөкер, хәзер сериалларыбыз бик күп. Бер каналда һәрберсендә 30-ар. Әйе, рәхәтләнеп көнне-төне буе карап кына утырырга була әлеге сериалларын. Безнең сүзебез сериал түгел. Менә кичә генә Бөгелмәдән кайттык. Анда шулай ук менә бик көчле алкышлар яудыралар һәрбер җырчыларга. Әйдәгез бер алкышлап карыйк әле. Хәлегез бар микән? Ашап килдегез микән сез монда? Ну, анда барыбер көчлерәк. Мин ышанып калам әле, бәлкем сынрак, тагы да кызыбрак, ныграк алкышларыгызны жәлләмәсез безнең җырчыларыбызга дип. Һәм инде каршы алыгыз чираттагы алдагы җырчыбызны, ерак араларны якын итеп килгән Башкортстан Республикасыннан, Уфа каласыннан безгә кунакка килгән бик шибәр, бик мөлаем җырчыбыз. Көчле алкышлар белән каршы алыйк әле. Башкортстаннан килгән җырчыбызны Гүзәл Әхмәтова каршы алыгыз. Sular bulub, sular anlı kebek
Яшьлектәге кебек Өсіліп яраты Гүзәл Ахматова. Рахмет. Кішілі алқышларға көмеміз. Кішілі алқышларға кішірек. Ярамы. Міне. Молодец, Амалша. Бәлкім, яңа да сыңырақ бір шабыр сәлі қол. Сыңына қазір керек түгіл. Дәуам етеміз бүгінгі концерт программабызны. Һәм қаршалығыз әлегі сәхнеде өзінің жырлары белән, хитлары белән, клиплары белән сезгә танар җырчыбыз Алсу Хабибуллина. Саклавың миңа қиын бит Яраларға қағылмасқа иді Түзәлірге тұра иді бит Үз-үзімді алдап яши идім Күчлілігім өзі бәқіт дейд Тик бір генә хәбәр көтәм синнән Газаплардан зинһар азат ит Яраларга кагылмаска иде Төзәлергә тора иде бит Үз-үземне алдап яши идем Күчлелегім өзі бәқіт дейд Сөнмәс кушак ясап йөрәгемнән Газап эшләрендә янам мин Дават табар идем бер сүзеңнән Тик син күңелемдә һаман син Яраларга кагылмаска иде Төзәлергә тора иде бит Үз-үземне алдап яши идем Көчлелегем өзі бәқіт дейд Яраларга кагылмаска иде Төзәлергә тора иде бит Үз-үземне алдап яши идем Көчлелегем өзі бәқіт дейд Үз-үземне алдап яши идем Көчлелегем өзі бәқіт дейд 「君の声が聞こえる」「
Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Әле генә сезгә башкарып киткән җырым Оскар Усманов киенә Гөлсәрвәр сүзләренә булды. Сезнең өчен икенче җырымны шул ук авторлар җырын бүләк итәм. Сезнең өчен икенче бүләк Эх, татар егетләре! Киләчәкне уйла, тормыш юлы буйла, көчле булып кына яшәсен. Кирәк чакта якла, алар безне сакла, авыр сүзләр белән дәшмәсен. Татар егетләре, кызлар сезгә дәшә, гел сакланый, әле без сезгә. Яман гадәтләрне юлдаш итми генә, тиң булсагыз иде сез безгә. Өлкәннәрне зурла, йөрәкләрен сакла, яшәүләрдән дөнья ямьләнсен. Әткәй-янкәй һаман яшибезне уйла, бала хәсрәтләрен күрмәсен. Татар егетләре, кызлар сезгә дәшә, гел сакланый, әле без сезгә. Яман гадәтләрне юлдаш итми генә, тиң булсагыз иде сез безгә. Татар егетләре, кызлар сезгә дәшә, гел сакланый, әле без сезгә. Яман гадәтләрне юлдаш итми генә, тиң булсагыз иде сез безгә. Кызларга ашык булып, бәхетләрен юра, лаеклыга сезне тиңләсен. Гомерлек дип сайла, ышанычны җуеп, алар күз яшьләрен түкмәсен. Татар егетләре, кызлар сезгә дәшә, гел сакланый, әле без сезгә. Яман гадәтләрне юлдаш итми генә, тиң булсагыз иде сез безгә. Татар егетләре, кызлар сезгә дәшә, гел сакланый, әле без сезгә. Яман гадәтләрне юлдаш итми генә, тиң булсагыз иде сез безгә. Тиң булсагыз иде сез безгә. Алсу Хәбибуллина. Зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Мин дә кіріп кетер ем шулай иттереп кенә. Эх, ярамый шул анда керергә куйыйк әле монда. Кәефләр ничек? Кәефләр яхшымы? А? Ой, менә шулай иттереп кул чапканда ничек инде тагын чыкмыйсың син аңа. Мин әле бик күп сөйләмәм ансы, һаман теге ардытмадым әле тегендә монда җырып. Запискалар язасызмы, сорауларыгыз булса языгыз, яме, җавап биребез барысына да. Яхшы, мен әйтәм, күп сөйләп тормамын, каршы алыгыз әлеге сәхнәдә сезнең һәм безнең яраткан җырчыбыз, күп тамашачыларның кумиры
Гүзәл җырчыбыз исеме дә дип тора бит аның. Кем ул? Бергә алкышлап каршы алабыз Гүзәл Уразова. Кич, хәлләрегез ничек? Кәефләр ничек? Күтәрәбез Алла бирсә. Киттек. Canım izledim küpme yıllar izledim yaktı buldu hıyalım sağınıplar izledim anne izledim varlığını bildim min gelirsin deyip küttüm min tabarımın deyip bildim min canım özümde min bəxtli diyemin değmesin tek gözlerim değmesin tek gözlerim canım. Sözlerim senin nazlı sözlerin biledi yürekni көңіл bilen tartılam sana Gözlerin sözlerden de güçlürek bek yağımlı gözlerin bir ki yürek şılısın mila İzledim varlığını bildim min gelirsin deyip küttüm min tabarımın deyip bildim min canım özümde min bəxtli diyemin değmesin tek gözlerim Тимәсен тик күзләрем. Шулай сезгә тимәсен күзләрем, кадерле дусларым. Хәерле кич. Тазалыклар, саулыклар әйбәт икән, күреп торам, бик әйбәт икән, матур итеп җыелышып килгәнсез. Шуңа күрә тагын үзебезнең бер сезгә таныш булган җырыбызны җырлап үтик әле. Парлы үтсен гомерләрегез. Сезгә шуны гына теләп калам һәм Оскар Усманов, Гөлсәрвәр сүзләренә язылган өр яңа җырымны бүләк итеп калдырам сезгә. Парлы үтсен гомерләр. Киттек. Güzel dünya, sırlı dünya, dünya tügerek değiller. Dünyanın var yemin tuya, parlaşıp yaşikimler. Aklanısın izgi hıyallar, ortak bulsun bəxtler. Üz barım tapsın yalğızlar, parlı ütsün gümürler. Aklanısın
да сыя, яхшы булгач ниятеләр. Барлы тормыш матурлана, булса күркәм гадәтләр. Акланысын изге хыяллар, уртак булсын бәхетләр. Үз барын тапсын ялгызлар, барлы үтсен гомерләр. Акланысын изге хыяллар, уртак булсын бәхетләр. Үз барын тапсын ялгызлар, барлы үтсен гомерләр. Җырлап тыңлап кем моңлана, ярсыз барсыз күңелләр. Үз илендә ялгызларда юк бәхетсез түгелләр. Акланысын изге хыяллар, уртак булсын бәхетләр. Үз барын тапсын ялгызлар, барлы үтсен гомерләр. Акланысын изге хыяллар, уртак булсын бәхетләр. Үз барын тапсын ялгызлар, барлы үтсен гомерләр. Үз барын тапсын ялгызлар, барлы үтсен гомерләр. Гүзәл Уразова. Хәбәрләрегез. Рәхмәт, Булат. Гүзәл. Biz güzel ben bir güzel kasa bulaşmı bizde işin degende. Aha, o. Buna bit. Tübәтәйле дә булдым. Биеп так сүтәрен җегетләр. Күктән төштем әллә бу. Аллага шөкер тüбәтәйле булдым. 5нче тüбәтәй иде. Алла бирсә. Инде Гүзәлдән әлегә бу темадан бик ярак китмим. Мин хәни işin дигәндә Гүзәл өчен бик якын кешене чакырасым килә. Аның улы мәхәббәте, аның тормыш иптәше. Инде беләсездер, әле күптән түгел генә, инде күптән түгел дип инде хәзер шактый вакыт узды кебек. 1 ел була инде тиздән. Аларның әле гаилә корганнарына һәм кемнәре кызлары тууынан. Аларны ихлас күңелдән мин тәбрик итәм. Инде мондый сүзгә сезгә тәбрик итәсез дип ышанып калам. Бары тик саулык, сәламәтлек, шатлык, куанычларына игелекле бала булсын аларның кызлары. Һәм инде чакырасым килә әлеге сәхнәгә. Җырчы, әле күптән түгел альбомы да чыкты бит әле аның. Кем ул? Әлбәттә, Илдар Хакимов. Bildingmi, bilmedingmi, gördingmi, görmedingmi, bilmeseng de kimligimni, sezdingmi izlewimni, o'zingda izledingmi? Aşraşu mizgilli, ko'ngilli, baxtga ko'ma ol ko'ngilni, мәхәббәт uzayta ömrni. Sen miңа şuңa da kadirli. Иң яқты үмітімні телеймін, үзмәуіңні, бірге ғүмір бойы телеймін яшәуіңні, бәхетлі яшәуіңні. Ұшырашу мезгілі көңілі, бәхеткә көмә ол көңілні, мәхәббәт uzayta ömrni.
Син миңа шуңа да кадерле. Очрашу мизгелле күңелле, бәхеткә күмә ул күңелне. Мәхәббәт узайта гомерне, син миңа шуңа да кадерле. Sirlerimni, şatlыкlı hislerimni, sening bilan g'umrlikka baxtli ekanimni sen endi bilasingmi? Uchrashu mizgilli ko'ngilli, baxtga ko'ma ul ko'ngilni. Muhabbat uzayta g'umrni, sen ming'a şuna da kaderli. Uchrashu mizgilli ko'ngilli, baxtga ko'ma ul ko'ngilni. Muhabbat uzayta g'umrni, sen ming'a shuna da qadrli. Uchrashu mizgilli ko'ngilli, baxtga ko'ma ul ko'ngilni. Muhabbat uzayta g'umrni, sen ming'a shuna da qadrli. Muhabbat uzayta g'umrni, sen ming'a shuna da qadrli. Rahmat, qadrli tomoshachilar. Endi kelasi jırlısı jırıma men Güzelni sahnaga chaqirasım kela. Hamda endi tag'da Noil Shemardanovning tag'da bir jiri, duet jirimiz. Sen de menga birgina. Olmalar ülgürmese şiyelerin üzer biz. Birge şakta durmuşnun var eşisine tüzer biz. Birge şakta durmuşnun var eşisine tüzer biz. Yıldızlar Kubay koyaşı birergine gurine, sen de ming'a birevgine, min de sing'a birgine, sen de ming'a birevgine, min de sing'a birgine. Yanışı barsak jilim tugel, davulunda jinger biz. Subhanallah kuzden sakla, akışlarga tinler biz. Subhanallah kuzden sakla, akışlarga tinler biz. Yıldızlar Kubay koyaşı birergine gurine, sen de ming'a birevgine, min de sing'a birgine, sen de ming'a birevgine, min de sing'a birgine.
Aslında üzer bizle Şiyesinde üzer biz Birge bulsak şiksiz bəxit Kullerinde yüzer biz Birge bulsak şiksiz bəxit Kullerinde yüzer biz Yıldızlar Kugay kuyaşı Birer güne Kurine Sinde miğa Birev güne Minde sina bir güne Sinde miğa Birev güne Minde sina bir güne Birevgine Min de sina birgine Güzel Urazova, Hamildar Hakimov. İkilete qattiqroq shabirga kerak. İkilete var, ikki sahnalar. Аларга бары тик ижади уңышларын теләп калыйк һәм инде эстрадабыз Алла бирсә, алга таба үсәр дигән ышаныч бар. Кәефләр яхшымы? Яхшы булса дәвам итәбез концерт программабызны, татарча солянканы һәм каршы алыгыз. Әлеге сәхнәдә бер юлы 3 җырчыбызны, кемнәр алар? Трио. Әйе, 3-4 Зөләйлә каршы алыгыз, Зөләйлә кызлары. Can yaram Hayanımda yakı yıldız bular Zıhra yıldız bular sen yansan Hislerimden yifet basmış yürek Senin yanına minde minler idem Yanlarında, yanlarında mina yanlarında Uğrun tab alsam Yanlarında, yanlarında mina yanlarında Uğrun tab alsam Gündüzlerin şem yandırıp özleyim Dünlerimde oyga yalvarам Dağlardan yılıp utqınlarga atqan Düzelmeslik benim can yaram Dağlardan yılıp utqınlarga atqan Мәңгі düzelmeslik can yaram
Әйінді қазір біз сізге үр яңа жырыбызды тәқдим етеміз. Пар балдақлар деп атала. Бүгінгі залда отырушылар, пар балдақлар киюшілер болса, біз аларға ұзын, бәхетлі ғаилә тұрмышы тілейбіз. Әйінді ярларын тапмаған кішілерге тезірек өз ярларын табып, ғаилә құрып, бәхетлі яшәуін тілейбіз. Пар балдақлар кигенсіз бір-біріңе саф булырға вәгъдәләрне бергәнсез. Пар балдақлар насип булсын берсен-берсе сөйгәнгә, бір-біріңе туры карап безнең ярлар дигәнгә. Пар балдақлар кияләр бит парлап гомер итәргә, берсен-берсе хөрмәт итеп алтын көзгә җитәргә. Пар балдақлар кияләр бит парлап гомер итәргә, берсен-берсе хөрмәт итеп алтын көзгә җитәргә. Җитәкләшеп гомер юлын үтегез, җилдәулар булмый калмас, барына да түзегез. Кулыгыздан пар балдақлар бер үк төшәп күрмәсен, йөрәкләрне өшетерлек язмыш җиле үтмәсен. Пар балдақлар кияләр бит парлап гомер итәргә, берсен-берсе хөрмәт итеп алтын көзгә җитәргә. Пар балдақлар кияләр бит парлап гомер итәргә, берсен-берсе хөрмәт итеп яшәргә. Кадерле кәләш белән кияү, чәчәк атсын, җимеш бирсен мәхәббәт гөлләрегез, бәхет белән балкып торсын һәр вакыт йөзләрегез. Пар балдақлар кияләр бит парлап гомер итәргә, берсен-берсе хөрмәт итеп алтын көзгә җитәргә. Пар балдақлар кияләр бит парлап гомер итәргә, берсен-берсе хөрмәт итеп яшәргә. Пар балдақлар кияләр бит парлап гомер итәргә, берсен-берсе хөрмәт итеп алтын көзгә җитәргә. Пар балдақлар кияләр бит парлап гомер итәргә, берсен-берсе хөрмәт итеп яшәргә. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Зөләйлә кызлары! Аллах, хәзер билет тотып чыгалар. Зөләйлә! Öyle şey.
Болат, сиңа бәргә чыкмам дигән идем инде шулай. Җеннәр ияләшмәсен. Күз тидерәсең инде безгә. Монда басып калар кирәк икән шул. Качлар инде. Искә төште. Хәлләр? Яхшымы? Минем бит әле язуларым бар бит әле. Укыргадан каман куркып кына хәзер мин. Беренче язуны хәзер чыгарам. Булат, матурым. Ай. Их! Үзем сәхнәдә булсаммы? Бер сорау билгесе һәм эндәү. Һәм өч нокта. Күрсәтер идем. Ни өчен иреннәрнең кирәген? Их дигән. Тагын бер эндәү билгесе куйган. Эш и хәрефе белән. Концерттан соң күрсәтермен. Кулларым калдырый башлады. Күрмәгәнне күрсәтә. Яхшы ярар концерттан соң. Да. Тагын берсе бар бит әле. Кичә язганнар, әллә нәрсә язганнар, кулларым белән дип Валдис пиш дип. Алла. Юк, монсы кирәк түгел, монсы ул түгел. Эләкте берәү. Алла, монсы да Булат ямсызым дип башланыр инде монсы. Ай. Сәлам Булат, сәлам. 26-нчы көнне, 26-нчы көнне. 26-сы көннедер инде. Җырлаган Чёрный бумер яки щитадрита җырын җырлады дигән. С любовью Алсу Хабибрахманова. Юк инде бүген минем концертым түгел бит. Нә җыелсын әле шундый җырлар. Бер сольный ясармы? Киләсезме? Алла бирсә. Яхшы, дәвам итәбез концерт программабызны һәм каршы алыгыз. Мин чакырам әлеге сәхнәгә үземнең адашымны. Кем булыр икән ул? Әлбәттә алкышлап каршы алабыз. Булат Нигъматуллин! Мине уйлыйсыңдыр, уйламый тормыйсыңдыр. Су буйларында йөргәндә моңаеп җырлыйсыңдыр. Әйдә, ялгышларның утын сүндерик тә бүгеннән. Җитәкләшеп үтик әле Салават күпереннән. Әйдә, ялгышларның утын сүндерик тә бүгеннән. Җитәкләшеп үтик әле Салават күпереннән. Бишан карашымны зәңгәр уфук ягына. Кайтасындыр хыялыңда вайымсыз кыз чагыңа. Әйдә, ялгышларның утын сүндерик тә бүгеннән. Җитәкләшеп үтик әле Салават күпереннән. Әйдә, ялгышларның утын сүндерик тә бүгеннән. Җитәкләшеп үтик әле Салават күпереннән. Әллә ни булды безгә яшьлектә кылган хата.
Aramızda nice yıllar Uppunlar bulup yatta Eyde yağışlarının utun Sündürük de bugünden Ciktekleşip ötigeli Salavat tutarından Eyde yağışlarının utun Sündürük de bugünden Ciktekleşip ötigeli Salavat tutarından Salavat tutarından Salavat tutarından Bulat Нигматуллин. Bulat Нигматуллин. Халық қызды Bulat, қызды. Bravo arkadaşlar. Менә шулай, әлбәттә кичә шулай кул чабалар дәрә, икешәр тапкыр чакырып чыгарып җырчыларны. Хәлләр ничек? Армадыгызмы әле? Менә күзгә тетен җибәрү дигән нәрсә шул була инде, ул дигән мәкальне беләсезме? Менә күзгә тетен җибәрәләр. Нишләптер? Дәвам итәбез концерт программабызны. Һәм каршы алыгыз әлеге сәхнәдә үзенең моңлы җырлары белән, искитмәле җырлары белән күпләрне әсир иткән җырчыбыз Гөлнара Исмаева. Яктык без яшьлекнең ушагын Син минем бердән бер, мин синең бердән бер Кил бәгърем, кил ачып кочагым Тәкәрлек, тавышың зәкзәрлек Бир канат шәрга Күкләрне кышырга юк шамым түзәрлек Бир канат шырга Күкләрне кышырга Дөньяна ушакта Мин синең кочакта Кал бәгърем, кал мәңге югалма Тәкәрлек тавышы Йөрәк сагышы Син мине һич назлап юатма Тәкәрлек, тавышың зәкзәрлек Бир канат ышырга Күкләрне кышырга Юк шамым түзәрлек Бир канат ышырга Күкләрне кышырга Юк шамам түзәрлек Бир канат ышырга Күкләрне кышырга Гомерем таңында Язмышлар ярында Ишеттем тәкәрлек тавышын Шул кышының көйенедә Ишеттем көненедә Ишеттем үземнең язмышын Тәкәрлек
Uçarga göklerde kışarga Yukşamamı tüzerlik Bir kanat ışarga Göklerde kışarga Işarga Bir kanat ışarga Işarga Bir kanat ışarga Işarga Bir kanat ışarga Göklerini kuşarga Işarga Бик зур рәхмәт. Син минем бердәнбер, мин синең бердәнбер җырыңны үзем яздым. Хәбир Ибраһим сүзләренә ялгыз тәкәрлек телефильм өчен. Менә шулай матур итеп яратып җырымны тыңлаган өчен сезгә бик зур рәхмәт. Хәзер сезнең өчен яңа җыр, язгы җыр. Бу җырны мин беренче тапкыр башкарам. Аны безнең өчен язды Гүзәл Таишева, Гөлсәрвәр сүзләренә Шымырт чәчкәләре. başım eğlene Eğlene şımırt çiçekleri Yava yollarım
Исмаева. Аман шетте аякларына тартылар. Гүлнара Исмаева. Биючілер күттілер. Менің де биючі баласы келген, еғыма мен тегі сабы шақта бек қиялы едім шындай. Түрлі профессиялар ең бірінші болып, менің космонавт баласы келді. Космонавт баласы келгеш, бір иде екі тәрәзені қиып түшіргенден соң, ол тілек менден кетті, анасын шофер баласым келді. Шолай бірнеше тәлінкені түшіріп батқаннан соң, ол тілек те бітті. Анасын биючі боларға тіледім. Биючі боларға тілеп келген едім. Біздің мектептегі ансамбльға мәтем. Алығыз әлі мәтем, менем аяқларым мәтем французский, ләкин татарский мәтем не бар? Орнамент деп атылайын татарша. Керек ме дейділер, анасын биючі болмады менде. Шулай теріп дәуам етеміз концерт программабызны һәм қаршалығыз тағын бір жігітебізді. Алар ғадетті біреу гына келмейлер. Сіз аны бек яқшы білесіз, бейректе енді еш қызлар, желкенші қызлар, ол жігітні. Міне 2 күн рәттен әлі шаулатып гүрләтіп концертлар уздырғаннан соң, аның группасы келе алмаған тұрып, ятып қалғандар. Өзі айтты, әлі гіне үрмелеп болса да, шуышып болса да келдім дей, кіші қәл білән. Бітін ихтиярымны бір едірққа топлап дей, қаршалығыз. Мұндай жігіт қазір мұндайланған, Ленин кебек шляпалар, фуражкалар киген. Кім ол? Шуреліні жырлаушы. Әлбәтте, Айфара группаның солисті Алмаз Шарифуллин. Dәшмәдем Эштә күрәм сине генә Ә син никтер мине генә Күрмәгәндә яшәдең Соңгы сүзем сау бул инде Миңа кирәктер шул гына Сау бул инде күпме түздем Бүген әмәтемне эздем Сау бул Сау бул Сау бул Тик бәхетле бул Бергә булу язмагандыр Бәхет сиңа теләдем Бүләк итәм сиңа гөлләр Узды өмет тулы көннәр Оч иреккә йөрәгем Соңгы сүзем сау бул инде Миңа кирәктер шул гына Сау бул инде күпме түздем Бүген әмәтемне эздем Сау бул Сау бул, тик бәхетле бул Сау бул, сау бул, сау бул Һәм бәхетле бул Булыр микән Нигә элек дәшмәдем Синең белән һәр чак уен Сине күрү миңа кыен Тик күренмәс яшьләрем Соңгы сүзем сау бул инде Миңа кирәктер шул гына Сау бул инде күпме түздем Бүген әмәтемне эздем Сау бул Сау бул Сау бул Тик бәхетле бул Сау бул Сау бул Сау бул Һәм бәхетле бул
Ой, бик зур рахмат. Бик зур рахмат. Бик зур рахмат, хөрмәтле дуслар. Мин бик шат. Нәрсәгә тукталып китәсем килә, менә моннан 2 көн элек кенә менә без Тукай туган көнен үткәреп үздек әйме. Шул форсаттан файдаланып, без мин дип әйтим инде, без бөтенебез килә алмадык бүген. Кызганычка каршы, Шүрәле дигән җырны берничек тә калдырып булмый инде. Җырлап алыйк әле шуны. Шүрәле. Ай, Шүрәле. Бырын заманда мин әле булмаганда яшәгәнсең урманда әкият дөньясында язучыбыз Тукайда сине күптәннән белгән начарлык эшләмә дип сиңа зур савап биргән. Шүрәле, Шүрәле, әйдә дуслашыйк әле, йөрмә әле урманда, яныма кил әле. Кети уйнаудан башка берни белмисең, өйрәтербез күп уен, әгәр үзең теләсәң. Былтыр кыскан бармагың авыртмыймы быелда, кешеләрне кытыклау юктыр инде уенда. Ачуланма дускаем, туп-туры әйтүемә төшенәсеңдер инде дөрес эшләмәвеңгә. Шүрәле, Шүрәле, әйдә дуслашыйк әле, йөрмә әле урманда, яныбызга кил әле. Кети уйнаудан башка берни белмисең, өйрәтербез күп уен, әгәр үзең теләсәң. Шүрәле, Шүрәле, әйдә дуслашыйк әле, йөрмә әле урманда, яныбызга кил әле. Кети уйнаудан башка берни белмисең, өйрәтербез күп уен, әгәр үзең теләсәң. Айфора төркеменең солисты Алмаз Шәрифуллин. Спортивный кличка Шампунь. Үпкәләре бугай. Алмаз Шәрифуллин. Шампунь. Алмаз Шәрифуллин.
Концерттан соң аңлагансыздыр инде әле. Расулыгына булышмагандыр инде, аңлашыла. Хәзер каршы алыгыз сәхнәдә. Җырлый үзенең моңлы җырларын Алсу Абелханова. Алсу Абелханова. Алсу Абелханова. Каршы алыгыз, бер җегет бар, менә шундый бер җегет эстрадабызда безнең. Ул менә ничек чыга беләсезме? Һәм күрсәтәм. Менә булай. Шагала иттереп. Кем әле ул? Әйе. Зикрмәле бар. Каршы алыгыз, сәхнәдә Илнар Сайфиев.
сызылар Bir kim bilmey aşık bulganımını Dünyanın en güzel kızına Sandılaşlar qalaq süz qatıqla Yıldızları qalaq küz attı Dünyada min bəxtli kişi Qaytıp kelem seni uzatır Ömürge de unutulmaz şuşu Qara tünning yoqdi mezgili Min qışqırıp jırlap qaytıp kelem Bəxtindən jırlayım bilgili Sandılaşlar qalaq süz qatıqla Yıldızları qalaq küz attı Dünyada min bəxtli kişi Qaytıp kelem seni uzatır Xiyal yıllar bulup qaytıp kelem Üzüm qaytam üzüm aşığımın Tahirdan da nıgrak yaratam min Mecnun'dan da nıgrak aşığımın Sandılaşlar qalaq süz qatıqla Yıldızları qalaq küz attı Dünyada min bəxtli kişi Qaytıp kelem seni uzatır Sandılaşlar qalaq süz qatıqla Yıldızları qalaq küz attı Dünyada min bəxtli kişi Qaytıp kelem seni uzatır Dünyada min bəxtli kişi Qaytıp kelem seni uzatır İlnar Seyfiyev. Biz rahmet. İlnar Seyfiyev. İlnar başı şeker resim yıkı olayı. Oy rahmet rahmet. Benim ağabeyim şeşekleri yok. Alkışlar var rahmet. Sizin alkışlarınız tüge көптерде мен шешекlerden de артығырақ мына. Мен үшін ноқтайсам биктігі мұндай концерттар алып барғаным шуңа көре мен қауышым тіге нәрсе бар башымда шыны сөйлеген болам. Бик артмадым ба әлі сізні? Yok mu? Biz aytgan bitta nafslar yasап тұрмыз. Не үшін дегенде біздің концертіміз ақырына якынлаша. Әлі жыршыларыбыз бар, әлі бар. Рахмет. Менә мондый зал күргән юк. Мен менә беләсезме, Казанда мондый зал күргәнем юк. Bu birinchi tapqir benim için. Ha, bu İlnar Seyfiyev'ni çakıralardır indi. İlnar, çıkın devam et. Yok İlnar, bu sen atı bileyim, mene alkışlar. Çıkıp bütün işini bızdım indi. Şılay деп ойласын indi, yarı. Alkışlarınız için zor rahmet, hem indi kişili alkışlar, to'xtalmasin qarshi oling'iz. Sahnada Rizda Baqadirova. Вакларга сары кунган инде Үләннәрдә күптән үзгәрде
Кете қыр қозлары жылы яққа Яман сулы қала ізлері Ұшар аралары бек ерақшу Қанатлары жилде талмасымы Ялы итерге Düşkeştir kümdeşler Ayrılıp yalğız kalmasını Işır araları bik yırakşu Kanatları jilde dalmasını Yalı iterge düşkeştir kümdeşler Ayrılıp yalğız kalmasını Birsi arıp, birsi hali bitip Bölenmez mi vakvaktır kimge Uyuşkanlar jine ağırlıkны Ey yalğızlar yazmış irkimde Işır araları bik yırakşu Kanatları jilde dalmasımı Yalı iterge düşkeştir kümdeşler Ayrılıp yalğız kalmasını Hayırlı yıl sizge kırkazları Kimemesin yolda kışıgız Gelir yazın жылы jili bilen İsenimi kaytıp jitigiz Işar araları bik yırakşu Kanatları jilde dalmasmı Yalı iterge düşkeştir kümdeşler Ayrılıp yalğız kalmasmı Işar araları bik yırakşu Kanatları jilde dalmasmı Yalı iterge düşkeştir kümdeşler Ayrılıp yalğız kalmasını Ayrılıp yalğız kalmasını Резеде ханым, матур жырларың белән, моңлы тавышларың белән мәңге яшә. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Сезгә әле генә башкарган җырым Гөлнира Габдулла кие һәм сүзләре иде, кие кызлар. Инде алдагы җырымны сезгә бүләк итәсем килә. Апас егете Илдар Низамов сүзләре һәм кие bir түзәр әле җаным.
Резда Кадырова. Рәхмәт дуслар. Барчагызга да саулык, сәламәтлекләр, бәхетләр телим. Киләчәк очрашуларга кадәр. Әле күптән түгел Резда апаның концерты да булган иде. Мин дә аңлавымча ул кешеләр монда бар. Кемнәр булганнар? Бармы андыйлар? Бар. Яхшы, ничек соң бик? Күзләрне арытмыймы? Мин түгел, бу ниләр, чаршаулар. Юкмы? Дәвам итәбез концерт программасы. Бик арамадыгызмы әле? Юкмы? Демәк, каршы алыгыз әлеге сәхнәдә җырлы дуэтыбыз, алар бәлкем берәм-берәмдә чыгырлар инде. Аптырамагыз. Җырлы дуэтыбыз Рафаэль һәм Динә Латиповлар. Аңла минем йөрәгемне, нигә аны син елатасың? Күзләреңә яшьләр тулды, ничек син аны аңлатасың? Күзләреңне карлар күмде, оныткансыңдыр дисең мәллә? Бураннарның көче җитмәс, мәхәббәтемне сүндерергә. Юк, ташлап китмәсин, калдырма мине ялгызым. Көт, барыбер киләм мин, яши алмыйм мин бер үзем. Юк, ташлап китмәсин, калдырма мине ялгызым. Көт, барыбер киләм мин, яши алмыйм мин бер үзем. Күз алдымнан китми минем синең моңлы карашларың. Бу дөньяда сине эзләп буранда да адашмадым. Килер әле бер матур көн, кабат бергә без кавышырбыз. Салкын җилләр артта калыр, без икәү бергә калырбыз. Юк, ташлап китмәсин, калдырма мине ялгызым. Көт, барыбер киләм мин, яши алмыйм мин бер үзем. Юк, ташлап китмәсин, калдырма мине ялгызым. Көт, барыбер киләм мин, яши алмыйм мин бер үзем.
Күт, барбыр килем мин, яши алмыйм, мин бер үзüm. Юкны юк, ташлап китмәсин, калдырма мине ялгызым. Күт, барбыр килем мин, яши алмыйм, мин бер үзüm. Юкны юк, ташлап китмәсин, калдырма мине ялгызым. Күт, барбыр килем мин, яши алмыйм, мин бер үзüm. Рафаил Латипов, минем мужик. Менә дуслар, каягына барсак та сырыйлар. Сез ничек кавыштыгыз да ничек табыштыгыз дип. Әйтимме ничек кавышканны? Әйтимме? Ялам да инде. Менә дуслар, без барыбыз да авыл баласы индеме? Авылда үскән бала чагын үзегез беләсез инде. Русчасында рәтләп юнләп белмисең, мәктәпне тәмамлыйсың да бәхет эзләп читкә чыгып китәсең, әйме? Менә мин дә шулай мәктәпне тәмамладым да бәхет эзләп читкә киттем. Әни мискин борчыла инде. Әй балакаем ди. Бер авыз русча сүз дә белмисең, зинһар каягына барсаң да башыңны саклый күр. Әгәр дә не дам дип әйткән сүзне белсәң, башыңны саклап калырсың ди. Мин шул әни өйрәткән не дам белән чыгып киттем инде дуслар. Каягына барып керсәм дә, я не дам диядер идем. Хәтта егетләр килеп русчалатып, эй, девушка, можно с тобой познакомиться дигәннәрне дә я не дам диядер идем. Менә Рафаил килеп, татарчалатып, эй, кызыкай, синең белән танышырга мөмкинме дигән иде. Мин инде татарча сораучы булгач, шатланып китеп, мөмкин абый җаным, мөмкин. Бирәм мин. Бирәм дидем дә, кияүгә чыгып киттем. Менә дуслар, яшәп ятабыз инде шулай 20 ел бергәләп. Шулай да, нәрсә бардыр аның күзендә? Карадыңмы шундук исертә? Ай яктыра кебек йөзендә. Елмайса да кайча ялгышып, карадыңмы? Булмый аерылып. Минем өчен гади гүзәлем, илһам күле синең күзләрең. Üzünəgiz öndərdi dur yazılı şəşəklərdə Gülmüş birmi altın gözlərsiz Öndərdi dur yazılı şəşəklərdə Gülmüş birmi altın gözlərsiz Kışlar girse isken nazlı jil
Üzülleri jitkəş Üskən olmağaşını Kıyılır olup peşken olmasın Yeşik canım Bölge akır başa Hıday sine Minnem olmasın Yeşik canım Bölge akır başa Hıday sine Minnem olmasın Yeşik canım Bölge akır başa Hıday sine Minnem olmasın Yeşik canım Bölge akır başa Hıday sine Minnem olmasın Hıday sine Minnem olmasın Hıday bizini Üzdü saklasın Рафаэль һәм Дина Латыповлар. Модада мәлі алғыша секіріп, күні жүрі. Меңа да шой шығыра керек енді өзіме әтеге. Әйтелерін соң илнарыны қабатлай деп. Біз девам еттіребіз. Өзіміздің татарша солянкабызны. Hem қаршалығыз әлігі сәхнеде өзінің түнгі урамнары білән. Ойында алқыштармен әйтіп та бітір алмайым қазір. Көплерінің көңілін яулаған жыршыбыз Әлфина Асқамова. Алқыштар, алқыштар. Qadrlading ham sevding G'mirga biz birga bo'lib birga kelabeding Seniki amin seniki Tik baxtli bo'liq baxtlar Gul birga mangaga turmushda Yashagali inni qo'yabinga Seniki amin seniki Tik baxtli bo'liq bag'rim Gul birga mangaga turmushda Yashagali inni qo'yabinga
яшигәле инне куяп инге синеке амин синеке тик бәхетле булыйк мәгърем гел бергә мәңгегә тормышта яшигәле инне куяп инге гел бергә мәңгегә тормышта яши